Тырышмагыз телине кырытырга. Телден алда үзегез кырырсыз. Ана телин сонга сукмаганның жаны мұңсыз, баласы мұңсыз. Киим дә түгел телем, хур да түгел. Телдә яши көчле тәрбия. Гасырларда даны яңгыраган. Телгә зарур җырлау мәдхия. Күпне белеү зыян итми бит ул. Бар ахмаклык ялкау булуда. Җимлә төзер өчен сүз тапканда, йөзелмәүдә балыктай суда. Үлсәң дә телем моңсыз кешедә, даның, гомрең синең мәңгелек. Халкыбызны туплар бердәм итеп, мәшһүр шагыйр Тукайның теле. И туган тел, и матур.